Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич. Хәзер булачак темалар турында. Бер елга 30-га якын бакча. Искиткеч бик матур, зур биналар. Илкүләм проект кысаларында төзелүче балалар бакчалары ни дәрәҗәдә әзер? Депутатлар белән эш барышын Рания Абдрахманова карап кайтты. Yol kesilişindeki soru bilgi nerseni anlata. С одной стороны надо, с другой стороны из-за других водителей не успевает бывает. Kozan üzerindeki yeni yol bilgisinden İldar Safiyli'nde көріп қайтты. Эшне ярты юлда ташлаганнар. Все протекло, все сделано, ремонт. Ни өчен Ленинград урамындагы 2 йортта вакытында түбәне япмыйлар. Азашайлардан. Коммуналь хезмәтләр өчен субсидияны кайтарыргамы, юкмы? Признать абзац 4 пункта 2.4 положения о порядке и условиях предоставления субсидий льгот на оплату жилья и коммунальных услуг. Бүген Татарстан Конституция судында Василия Бике Амарова эшенә карар чыгардылар. Нәтиҗәне Шулпан Касыймова тыңлады. Яшьләрнең тормышын ничек яхшыртырга, коммерцияле булмаган оешмаларга һәм журналистлык тикшерүләренә ни рәвештә ярдәм итәргә бүген бу хакта Мәскәүдә Бердәм Россия партиясенең конференциясендә сөйләштеләр. Анда Татарстаннан Рөстәм Миннеханов белән берлектә делегатлар да катнашты. Бердәм Россиялеләрнең очрашуында төп тема булып төбәктә илкүләм проектларны тормышка ашыру тора. Дискуссияләргә кадәр Рөстәм Миннеханов Россия башкаласындагы иҗтимагый зур проектлар белән дә танышты. Рөстәм Миннеханов Креатив индустрияләр университетында президентны биредә алып барыла торган мәгариф программасы белән таныштыралар. Монда дизайн, архитектура, телевизион осталык мәктәпләре. Уку йортында 900 мөгаллим, 200 хезмәткәр эшли, 4000-гә якын студентлары бар. Бу гараж хәзерге заман сәнгать музее, киң күргәзмәләр, фәнни һәм нәшрият эшчәнлеге программасы, Татарстан кунаклары табигатькә багышланган экспозицияләр белән дә танышты. Реализация национального проекта. Мәгариф, мәдәниятне үстерү һәм шәһәр киңлекләрен төзекләндерү темасы инде Бердәм Россиянең конференциясендә дәвам итте. 450 катнашучы, Татарстаннан да 5 делегат. Төп тема илкүләм проектлары гамәлдә ничек тормышка ашырыла. Очень большая и полезная работа на различных площадках по реализации проектов. Начиная с началом серьезной работы, контрольной работы национальных проектов, инициированных президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным, и завершая вот сегодня партийными проектами, которые реализуются на территориях огромной страны. Бердәм Россиялеләр яшьләр белән эшләүне, аларда лидерлык сыйфатларын булдыруны төп тема итеп куя. Шулай ук коммерцияле булмаган оешмалар мәсьәләсе дә күтәрелде. Вот мы сейчас говорили о том, что наши юристы вполне могут оказывать поддержку людям, которые попали в сложную ситуацию. Но вот таким социально ориентированным НКО мы, я думаю, тоже могли бы оказывать юридическую помощь и в ряде случаев даже какие-то бухгалтерские консультации, имея в виду, что их услугами пользуется большое количество людей. Сүз уңайыннан өйрәнергә әзерләр. Бердәм Россиялеләр партияның югары мәктәбен торгызырга ниятли. Конференциядә бу хакта да сүз булды. Шулай ук җитди журналистлык тикшерүләренә ярдәм мәсьәләсен күтәрделәр. 8 сентябрьдә Татарстанда Дәүләт Советына сайлаулар узачак. Бердәм Россиялеләр шуңа әзерләнә. Фәрит Мөхәммәтшин ассызыклаганча, алар сайлаучылар тавышын үзләре шанган кандидатларга бирер дип өметләнә. Гөлнас Сайфетдинова, Динә Газалиева, Матвей Шинкаренко, Александр Ярашов, Яңа гасыр каналы. Бер елга 29 бина һәм аларда 6000 урын бара. Быел илкүләм проектлар кысаларында Татарстанда шул кадәр балалар бакчасы сафка басарга тиеш. Төзелеш барышын Бердәм Россия партиясе контрольдә тута. Бүген илкүләм проектларны тормышка ашырылуын күзәтүче эшче төркем кайбер объектларга барып, проблемаларын да билгеләде. Аларны ничек хәл итәчәкләр? Рания Абдрахманова сорашты. В рамках национального проекта получаете деньги. Объектның паспортына аның илкүләм проект кысаларында төзелүе язылмаган. Эшче төркем иң беренче шуңа игътибар итте. Бу Казанның 146 номерлы балалар бакчасы филиалы 1 сентябрьдә ачылырга тиеш. Тик депутатлар эш барышы белән канәгать түгел. Әйтик, бизәлеш мәсьәләләре тулысынча хәл ителмәгән. Вот сейчас это все должно быть здесь, извините. За месяц ведь эти вопросы не решаются. Илкүләм проектларның тормышка ашырылуын күзәтү өчен Бердәм Россия партиясенең Татарстан төбәк бүлеге эшче төркем булдырды. Алар төзелешнең сыйфатын һәм үз вакытында тапшырыламы, шуны тикшереп тора.
Искиткеч бик матур, зур биналар, җидешәр группа һәрбер балалар бакчасында матур дизайн проект ясаганнар, бик шундый чиста, ак матур төсләрдә барысы да. Они устраняются в процессе. Проблемалар бар, тик алар төзелеш барышында төзәтелә, объектлар нигездә әзер. Җиһазлар алу буенча тендерлар уздырылган, хезмәткәрләр штаты билгеле. Илкүләм проектларны күзәтү һәм тормышка ашыру эшендә теләгән һәр кеше катнаша ала. Моның өчен бары тик телефон һәм интернет кына кирәк. Әйтик, узып барышлый, төзелә торган объектны фотога төшерәбез. Вместе.татар дигән порталга җибәрәбез. Әлеге сайтны иң беренче булып Татарстан депутатлары уйлап тапкан. Илкүләм демография проекты кысаларында Татарстанда хатын-кызларның мәшгульлегенә ярдәм итү төбәк проекты эшли. Аның буенча 3 яшькәчә балаларга ясле төркемнәре булдыру өчен 4 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Бүген шундый нәниләрнең 67% бакчага йөри, 2024 елга 100% булырга тиеш. Это как раз является косвенным. Ясле төркемнәре булдыру хатын-кызлар эшкә чыга алсын өчен өстәмә ярдәм булып тора. Моңа кадәр республикада яслеләр юк иде диярлек. Шуңа күпләр баласына 3 тулганчы өйдә утырырга мәҗбүр булды. Ник без хәзер мәктәпкәчә яшьтәге балалар учреждениеләренә шундый зур игътибар бирәбез, чөнки вакыты буенча бу бик әһәмиятле мәсьәлә. Илкүләм проектның бурычы балалар өчен яңа урыннар булдыру, яшь әниләргә эшкә чыгарга мөмкинлек бирү. Бүген Россиянең барлык төбәкләрендә дә 12 төрле юнәлеш буенча илкүләм проектлар тормышка ашырыла. Татарстанда шуларның 49-ы гамәлдә. Моның өчен республика һәм федераль бюджеттан 20 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда антрополог һәм этнологларның 13-нче конгрессына йомгак ясап резолюциясын расладылар. Анда илнең 74 шәһәреннән 20 чит илдән 800дән артык кеше катнашты. 66 секция эшләде. 2 түгәрәк өстәл пленар утырышта узды. Галимнәр Россиядә милләт һәм конфессияра мөнәсәбәтләр турында фикер алышты. Конгресска нәтиҗә ясаганнан соң тәкъдимнәрен резолюциягә тупладылар. Антропология һәм этнология үсешендә уңай күренешләр булуын, этномәдәни үсеш мәсьәләләрендә ярдәм артуын билгеләп үттеләр. Мәгърифәт министрлыгына уку программасына халыкларның гырыф-гадәтләрен өйрәнү буенча курслар булдыруны тәкъдим итәләр. Дәүләт милли сәясәтен тормышка ашыру программасында үзгәрешләр керткәндә Россия халыкларының телләрен өйрәнү һәм укытуга кагылышлы фәнни тикшеренүләргә ярдәмне дә планлаштыруны сорыйлар. Наряду со стратегией госнацполитики Дәүләт милли сәясәте стратегиясе белән бергә резолюциядә миграция сәясәте концепциясын чагылдыру да дөрес булыр иде. Аны җирле үзидарә дәрәҗәсендә тормышка ашыру алымнарын да карау урынлы булыр. Өстәвенә бу темага безнең түгәрәк өстәлләр дә узды. Конгресста яңгыраган үзәк темаларның берсе киләсе елның октябрендә узачак бөтен Россия халык санын алу. Узганы белән чагыштырганда монысына билгеле бер яңалыклар да кертеләчәк. Вакыты 1 айга сузыла, катнашмаган өчен штрафлар каралмаган һәм беренче тапкыр нәтиҗәләрне инде 2021 елда ук игълан итәчәкләр. Булачак халык санын алу хакында аны оештыру эшендә катнашучыларның берсе Россия антропология һәм этнология институты белгече белән эксклюзив интервьюда. Хәерле көн, Валерий Владимирович. Киләсе елда узачак халык санын алу үткәннәреннән нәрсә белән аерылып торачак, үзенчәлекләре булырмы? Особенности, прежде всего, технического характера. Үзенчәлеге техник характерда халык санын алу интернет аша барачак. Кешенең күбелеше сорауларга халык санын алучылардан башка мөстәкыйль җавап бирер дип көтелә. Совет чорында да аннан соң да халык санын алу кагазьләрен махсус билгеләнгән кешеләр тутырды. Җәмгыятьтә моңа берникадәр шикләнеп карау бар иде. Туган телләр, милләтләр турындагы сорауларга кагылышлы проблемалар инде булмаска тиеш, чөнки кеше җавапны үзе тутырачак. Халык санын алучылар йөриячәкме соң? Идея организаторов переписи такая. Оештыручыларның уе буенча мөмкин кадәр күбрәк кеше интернет аша саналырга тиеш, ләкин халык санын алучылар барыбер йөриячәк. Алар бөтен йортларга керергә тиеш. Барысы да халык санын алуда катнашканмы? Сораштырачаклар. Кемнеңдер саналуда катнашуга кагылышлы сораулары булса, алардан белеш ала. Сораулар үзгәрәме, бәлки өстәмәләр, төгәллекләр кертеләдер. Вопрос о языке. Тел турында сорауга килсәк, 2002 елгы халык санын алуда Совет чорындагылар белән чагыштырганда аралашу теленә кагылышлы үзгәреш булды. Элек бер телне генә атасалар, 2002 елдан берничәне күрсәтү мөмкинлеге кертелде. СССР халыкларының телләрен генә түгел, француз, инглиз телендә әйтергә ярады. 2010 елда да бу яңалык кабатланды. Телләр күп төрлелеге дөрес саналды. Әмма шунысы аңлашылмады. Бу телләрнең кайсысын кеше белә дә, кайсысын көндәлек тормышта куллана. Бу сорау тәҗрибә буларак 2015 елда узган халыкны сайлап алып тикшерү барышында өстәлгән иде. Аны уңай дип таптылар. Телне белү һәм көндәлек тормышта куллануга кагылышлы тулы картинаны күзалладык. Менә шул яңалык 2020 елгы халык санын алуда да булачак. Җавапларыгыз өчен рәхмәт. Яңалыкны халык үзе итәр дип өметләнеп калыйк.
Татарстан мәдәният министрлыгының фольклор бүлеге ни өчен таркала? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Котлаулы эшкә нокта куелды. Бүген Конституция судында Василия Бике Амарова шикаяте буенча карар чыгардылар. Исегезгә төшерәбез. Югары Ослан районының Рус Макылы авылында яшәүче ханым чүпчәр чыгаруга бурычлары җыелу сәбәпле коммуналь хезмәтләр өчен түләүгә ташламасыз кала. Ул әле 3нче төркем инвалид та, димәк аңа 50% субсидиядә кайтырга тиеш. Шуңа ул 4 ел буе дөреслектә эзли. Бүген Конституция суды нинди карар чыгарганын Чулпан Касыймова тыңлады. Мусор сюда в течение 4 лет мы скидываем, который не горит. Нәкъ әлеге чүпчәр өчен 4 ел элек Амаровларга квитанция килә дә инде. Кулында килешү булмагач, уланы түләми, калдыкларны үзләре чыгаралар. Я звоню в постсовет. Авыл советына шалтыратып сорадым. Чүп түгү белән бер оешма шөгыльләнә башлады. Шуның өчен сезгә квитанция җибәрдек диләр. Туктагыз, мин әйтәм, чүп савыты юк, аны ташучы транспорт юк. Миңа безнең территориядә яшисез икән, без ни әйтәбез, шуны эшләргә туры киләчәк диделәр. Василия Бике Амарова 3нче группа инвалид, трак коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләп бара. Шуңа әлеге акчаның яртысы субсидия булып кайтырга тиеш. Шу өчен бурычлары җыелгач, ул бетә. Моны Татарстанның министрлар кабинеты карары белән аңлаталар. Хатын хокукларны кысалар дип судка мөрәҗәгать итә. Конституционный суд Республики Татарстан. Бүген утырышта Василия Бике үзе юк иде. Аның эше буенча карар чыгарылды. Признать абзац 4 пункта 2.4 положения о порядке и условиях предоставления субсидий льгот на оплату жилья и коммунальных услуг, утвержденного постановлением Кабинета министров Республики Татарстан. Суд чүп түгү өчен бурыч субсидияны туктату өчен формаль нигез була алмый дип белдерде. Карар Василия Бике Амарова файдасына хәл ителә. Все-таки. Hukuk саклаучы органнарга да әлеге бурычларның барлыкка килү сәбәпләрен тикшерергә кирәк. Конституция суды министрлар кабинеты карарында субсидияләр түләнүдән туктатылу шартларын аңлатып язырга тәкъдим итә. Шул вакытта ул гади гражданнарга да, закон сагында торучыларга да аңлаешлы булыр иде. Без бүген Василия Бике Амарова белән телефон аша элемтәгә кердек. Аңа субсидия түләнмәгән айлар өчен акчасын кайтарганнар. Хәзер ай сайын ташламага ия булачак. Решением туда и первым, и вот последним все-таки я довольна. Все-таки они по закону поступили. Шулай да хатын чүпчәр өчен түләргә җыенмый. Шуңа ул югары судка мөрәҗәгать итәргә планлаштыра. Чулпан Касыймова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Ярты юлда ташланган эш Казанның авиатөзелеш районында 2 йортта түбә каплау эше туктап калган. Ярты өлешен ПВХ пленкасы белән каплаганнар да киткәннәр. Халык фатирларга яңгыр үтә дип зарлана. Айза Шаймардаров мәсьәләгә ачыклык кертергә тырышты. Наполовину сделали, то есть частично что-то сделали и ушли. И все, больше их нет. Түбәнең бер өлеше эшләнгән, икенче ягы ПВХ пленкасы белән генә капланган, инде эшчеләр дә биредә күренми. 2 недели проработали и все, и исчезли. Ике атна эшләделәр дә киттеләр, алар безгә берни әйтми, антенналарны ватып киттеләр. Ярый инде, аннары төзәттеләр. Ленинград урамындагы 23нче йорт узган гасырның 50нче елларында салына. Йорт инде шактый искергән булган. Вот же, видно же, вот угол весь течет. Все протекло, все сделало ремонт. 3нче катта яшәүче 82 яшьлек Анна Егоршина үз көчләре белән ремонт та ясаган булган. Хәзер диварлар, түшәм барысы да дымланып тора. Но крыши никакой нет. Бернинди түбәдә юк, 2 тапкыр килеп киттеләр. Түбәне ачып целлофан белән капладылар. Әле телевидениены да сүндерделәр. 14нче июньдә киттеләр һәм кайтмадылар. Ленинград урамындагы 31нче йортта вазгыять тагында катлаулырак менә күреп торасыз. Эшне башлаганнар да ярты юлда ташлаганнар. Ватык шифрлар, ПВХ пленкалар, гәрчә эшләр инде биредә. Май башыннан бара дип сөйли монда яшәүчеләр. Работает один человек, часто я вижу, что работает без страховки. Монда бер кеше эшли, бернинди иминлек чараларында кулланмый. Вакыт белән генә өлешләп эшли. Если кроечки нет на крыше, на самой крыше, это не говорит о том, что он ничего не делает. Бу авиатөзелеш районы идарәче компаниясе җитәкчелегенең фикере. Әлеге 2 йортта алар карамагында. Не будет ли продолжено? Там сейчас идет. Онда хәзер ремонт эшләре бара. Түбәне тулысын чалыштырабыз. Бу эшләр июль аенда тәмамланачак. Кызганыч, түбә бер атна эчендә генә эшләмәй, һава торышына бәйле. Яңгырлар булмаса, иртәрәк бетерер идек. 2 һәм 3 катлы йортларда кешеләре аз яши. Капиталь төзекләндерү өчен алар зур сумма җыя алмый, ләкин йортның начар хәлдә булуын исәпкә алып, ремонтка тотындык ди идарәче компания. План буенча төзекләндерү бары 2030 елга гына исәпләнгән булган. Ул вакытка калдырсаң, йортлар җимерек хәлгә җитәргә мөмкин. Тик бу очракта түбәне ремонтлауда каш ясыйм дип күз чыгаруга әйләнмәсен иде. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Казанның нәкъ үзәгендәге юл киселешләрендә сап-сары сызыклар нәрсәне аңлата. Башкаларның транспорт иң күп хәрәкәт итә торган юл шотларында яңа билгеләр барлыкка килде. Әлегә ул 2 урында гына. Автомобиль йөртүчеләргә ханнан үткәндә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Казан өчен әле яңа булган билгеләр турында Илдар Сафиуллин. Узган төндә Казан үзәгендә менә шундый юл билгесе барлыкка килде. Ул сары төстәге зур шакмаклы рәсемне хәтерләтә. Светофор булган зур урам кисешләрендә урнаштырыла. Биредә аның мәйданы 1600 квадрат метр. Шуның ярдәмендә машина йөртүчеләр борылышның төп төгәл шикләрен күрә алачак. Салкын пластик планында, что әйбәтрәк күренсен өчен өстеннән светоотражающие элементлар кулланабыз. Менә ул машина йөртүчеләр телендә вафельный дип аталучы яңа юл билгесе. Биредә аны узган төндә генә ясаганнар, ул ачык төстәге сары буяу әллә каян игътибарны үзенә җәлеп итеп тора. Монда төп кагыйдә машина йөртүчеләр светофор кызыл янган вакытта әлегә сары мәйданчыкта туктап тормаска тиеш. Икенче урамнан килүче транспорт чараларына кымачауламас өчен шул рәвешле юллардагы бөкеләрне дә хәл итәргә җыйналар. Яңа билге башта Мәскәүдә урнаштырылган иде, оннан соң Самара һәм Ростов-Дон шәһәрләрендә дә барлыкка килде. Казанда әлегә 2 урында гына, Татарстан сул як булак урамнарында бар. Мондый билге менә шундый кыенлыклар килеп чыкмасын өчен кирәк тә инде. Машина йөртүчеләрнең фикерләре төрле. Күпләр аны уңай бәяли, тоткарлык булмаячак. Кайберәүләр әле аңа игътибар да итмәгән. Мин моннан үтеп киткәндә бернинди юл билгесен дә күрмәдем. Конечно, нужно. Әлбәттә, мондый билге кирәк, алайса машиналар юл киселешенә чыга һәм икенче яктан килүчеләргә үтәргә кымачаулыйлар. Положительно надо. С одной стороны надо, с другой. Бер яктан караганда дөрес әкебе, икенче яктан машиналар узып өлгерә алмаска мөмкин. Әлеге сары билгедә автомобильгә туктап тору тыела, штраф күләме 1000 сум. Машина йөртүчеләргә хәзер хәрәкәт вакытында тагын да игътибарлырак булырга кирәк дигән сүз. Илдар Сафиуллин, Айрат Нәҗипов, Константин Бушуев, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Изумруд күлен шүп-шардан арындырдылар. Изге эшкә кемнәр алына? Чистарган күлне Руслан Сунҗиновта күреп кайтты. Урман кисү, пышкы сүтеп җыю һәм эстафета. Ярышта кызлар да катнаша. Мамадыш районында үткән урман кисүчеләр ярышыннан Райля Вәлиуллина. Сәяхәт дәвам итә. Бүген Волскил сәләмә эстафетасы Алексеевск районына килеп җитте. Дөнья чемпионаты билгесен Биләр каласында Сәләт форумында каршы алдылар. Әлемгә гадәт буенча районның гербы беркетелде. Эстафетаның халыкара этабы узган елның мартында Мадридта старт алган иде. 20 илне иңләгән әлем хәзер Аксубай районына күчә. Татарстанның барлык 43 районында булганнан соң ул Казанга Волскил дөнья чемпионатының ачылыш тантанасына кайтачак. Кайсы һөнәрләр иң яхшы иллелектә? Волскил стандартлары буенча имтихан бирүнең үзенчәлекләре нәрсәдә? Урта һөнәри белем бирү системасы өчен кадрларны әзерләү турында бүген Казан авиация техника көллиятендә сөйләштеләр. Республикада яңа юнәлешләр барлыкка килә. Әйтик, моннан берничә ел элек прототиплаштыру, мобиль робототехника дигәннәрне сирәк ишетелсә, хәзер мондый белгечлеккә укучылар 2000 ярым тирәсе. Агымдагы ел республикада эшче һөнәрләр чемпионаты белән исә калачак. Аңа әзерлек югары дәрәҗәдә дип ышандыралар. Волскил стандартлары буенча тапшырылган имтихан нәтиҗәләре моңа бер дәлил. Итоговая аттестация. Күп юнәлешләр буенча йомгаклау аттестациясын Волскил стандартлары буенча, ягъни күрсәтмә имтихан формасында үткәрә башладык. Моннан 2 ел элек бу чарада 150 кеше катнашса, былтыр 1400, быел исә 3000. Зәй районының югары Шипкә һәм Бигеш авыл җирлегендә яшәүчеләр баскетбол, волейболны өр-яңа спорт майданчыкларында уйнаячак. Югары Шәпкедәге корылма мәктәп янында гына урнашкан, аны сафка бастырырга 20 миллионнан артык акча тотыла. Салы өлешен республика бюджеты каплый, муниципаль бюджеттан 100 мең күчерелә. Бу суммаларга майданчыкка заманча электр системасы кертелеп, әлеге корылма төзекләндерелә. 2 авылдагы спорт майданчыгы да бер төрле 540 квадрат метрны билиләр. Аяк асты таймый, төрле җәрәхәтләр алу куркынычы да юк. Гомумән алганда Татарстанда 2019 елда барлыгы 105 универсаль спорт майданчыгы һәм 8 чаңгы базасы сафка басарга тиеш. Без мәктәп укучылары спартакиадаларында булай да беренче өчлеккә кереп килә идек. Хәзер шартлар яхшырды, инде беренче урын алырбыз дип ышанабыз. Нурлат районының Чулпан авылы халкы быелгы авыл көненә үзенчәлекле бүләк алды. Гаҗәеп парк авылдашлары үз куллары белән сафка бастырган бакчада рәхәтләнеп бәйрәм иттеләр. Халык җыеныннан безнең репортаж.
Бу карета әйтерсең әлеге матур пар өчен ясалган. Зөлфия апа һәм Таһирҗан абый Мортазиннар инде 60 ел бергә. Иңгә иң куеп яшәүче бу өлкәннәр яшьлекләренә кайткандай булды. Быел особенно бигрәк матур инде. Бер туганнар, дуслар, күрешмәгән кешеләр белән күрешәбез. Карета авторы гына түгел, паркның хуҗасы Әнвәр Насыйбуллин үзе исә уйда. Бирдә тагын ниләр майтарып булыр икән дип баш ватып йөрүе. Әле җитәрмәни. Шуны ясыйсы калды тагын. Планнар күбәрмим тагын. Мин сусны әйтәндә бар, суаста әйтәндә планнар бар. Хуҗабикә мул табын киләү, авылдашларын сыйлау белән мәшгуль. Бәйрәм булгач, ничек инде сый-хөрмәтсез. Барсы да авыз итсен, бездән садака булсын, исәнлек теләсеннәр безгә. Бөтен кешене җырлатасы килә, бийтәсе килә. Баксаң, мондый бәйрәм оештыру уе аларның улларында туган икән. Илнур белән Иректә. Өлкәннәр бу идеяны хуплап тормышка ашыручы. Футбол ойыннары бара. Младший возраст и средний возраст. Аларга бүләкләр итеп, каждый найнет. Любой организация, любой имеет можно узгорага. Там главное, чтобы возможно желание булса. Бәйрәмгә авыл халкы гына килмәгән. Казан, хәтта Мәскәүдән дә кунаклар бар. Концертларны карадык, шәйләр иштек, рәхәтләнеп тыңладык, уйнадык. Икенче елга да насип булсын, Алла кушсын, шулай кайтып, бәйрәмнәрдә бергә мәшгуль. Бик ошады, бик канәгать булдык. Классташларны очраттык, һавасы бик әйбәт, шәйләре бик тәмле. Чулпан авылындагы 290 йортның 220-сендә яшьләр гомер кичерә. Күп балалар да шактый, шуңа мондый ял итү урыны көтеп алган бүлек. Бик матур, дөнья кеше килде, бер качан шулай булмаган иде. Футбол ярышлары, кул көрәше, капчык белән сугыш, барлык уеннарны да кылычлады бәйрәм. Районның данлыклы комбайнчылары да онытылып ял итте. Хәзрәк тәнне яздырып алдык, балачаклар искә төшеп китте хәзрәк. Парк авторы канәгать, бәйрәм барып чыкты. Хәзер киләсе елларда оештырасы авыл көннәренә әзерләнә башларга да була инде. Нурлат телевидениесе ярдәме белән Гөлсәй Исмәгыйлова, Яңа Гасыр каналы. Bir saat içinde bir kamaz çöp bugün tabiat sağında turuşçular İzumrud Kul'ün tertipke getirdi. Su içinden de plajdan da şişeler, kerekmez kağızlar, tüzülüş materyallarını çıkardılar. 100'den artık kişi katnaşkan aksiyaga haberçimiz Ruslan Husnudinov koşuldu. Коюның сезоны башланганга бер ай гына үтүгә карамастан, сулыкларда ялан аяк йөрерлек түгел. Шәһәр халкы ял итәргә яраткан Изумруд күлендә дә чүп-чардан күп нәрсә юк. Бүген чиста булачак акциясына 100-дән артык кеше кушылды. Бу әйләнә-тирәне кайгыртучылар хәрәкәте активистлары, төрле оешма хезмәткәрләре һәм аквалангистлар, соңгылары хәтта су төбеннән табылдыклар белән чыга. Находили оружие. Су төбеннән корал, көймәләр дә тартып чыгарган булды. Хәтта катамаранны да күтәреп алдык. Әлеге күлгә волонтерлар һәм экологлар беренче тапкыр гына килми инде. Алар ел сайын биргә килеп чүп-чардан җыештыра һәм үзегез күргәнегезчә әлеге чүп-чарны алар 20 минут эчендә җыйды. Яшьләр дә актив бер капчык чүп җыйган өчен аларга махсус номерлар бирәләр. Соңрак бәхетләрен лотереяда сыныйлар. Иң мөһиме бездән соң әйләнә-тирә чистарып кала диялар. Бик күп банкалар, бутылкалар, упаковка, этикетка. Бу чүпләрне ташламас өчен мин әйтәсем килеп китә, бар монда контейнерлар специальный. Менә шул контейнерларга кешеләр шулда чүпләрен ташласыннар иде. Узган ел табигать сагында торучылар Изумруд күленнән 50 куб метр чүп җыялар. Бүген бер КАМАЗ кирәкмә шешәләр, тәмәке төпчеге, хәтта төзелеш материалларын төяп түктеләр. Хәзер активистлар Казанның башка сулыкларында тәртипкә китерергә уйлый. Руслан Хуснудинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Урман кесу да үзе бір сәнгать. Мамадыш районында Татарстанның иң оста агач кесүчеләре җыелды. Җитезлектә күршеләрдә көчен аша, Марий-Эл, Киров һәм Түбән Новгород өлкәләреннән килүче осталар да бар. Ел сайын узучы ярышта 100-дән артык катнашучы. Урман кесү серләре киләсе материалда. Минутта үтми агач инде эшкәртүгә әзер. Көн дәвамында шундай автоматлашкан комбайн 100-дән артык агачны аударырга мөмкин. Техника заманы булса да, эш барышы өчен кеше, ягъни оператор җаваплы. Агач кесү, пышкы сибен алмаштыру, кәүсәне ботаклардан арындыру һәм эстафета. Барысы да вакытка. Әмма тизлек кенә түгел, башкарылган эшнең сыйфаты да мөһим. Бәяне хөкемдарлар бирә. Аплодисменты! Владимир Леонидович! Татарстан, Марий-Эл, Киров һәм Новгород өлкәсеннән 100-дән артык катнашучы. Араларында гүзәл затлар да бар. Агач кисү өчен егетләр генә түгел, кызлар да булдырылганын үзебезгә дә, башка катнашучыларга да исбатларга телибез. Алдынгылар рәтендә хуҗалар 2015 елдан башлап Татарстан урман кисүчеләре илкүләм ярышларда беренчелекне бирми. Мы гордимся нашей командой. Командабыз белән горурланабыз. Бу безнең өчен бик зур дәрәҗә. Мондый ярышлар киләчәктә дә беренчелекне яуларга этәргеч булыр дип ышанам.
Орман кесүчеләр ярышы инде 7-нче тапкыр уздырыла. Чара озын гомерле булыр дип ышана оештыручылар. Чөнки ел саен ярышның географиясе дә, катнашучылар саны да арта гына. Мамадыш телевидениесе белән берлектә Рөлия Вәлиуллина, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылышыбызны гадәттәгечә спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафинин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Нинди яңалыклар белән бүгін сөендерсең? Хәерле кич, Фәнис. Казанда йөзү буенча Европа беренчелеге башланды. Италиядә узучы студентлар уеннарында безнең егет-кызлар җиңүләр белән шатландырып торалар. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Stockmann. Бренды за полцены. Любимые марки одежды, обуви и товаров для дома со скидками до 50%. Улица Пушкина, дом 2. Stockmann. У вас заканчивается полис ОСАГО? Сделай расчет стоимости в Астро-Волге. Цены на полис автострахования вас приятно удивят. Теперь в Татарстане. Приглашаем агентов к сотрудничеству. Автоцентр марка Nissan на Чуйкова заявляет: назначайте свою цену на новый Nissan. Скидка 280 тысяч не предел. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Италиядә җәйге универсиада дәвам итә. Өстәл теннис буенча командалы ярышлар үтте. Беренче көндә безнекеләр алманнарны тармар итте. Нәтиҗә 3-0. Россияләрнең әлеге уңышында Татарстан егете Сәди Исмаиловның да өлеше зур. Өстәл теннисчысының күп еллар дәвамында төрле дәрәҗәдәге турнирларда уңышларга ирешкәне бар. Финал уеннары 7 һәм 11 июль көннәренә билгеләнгән. Казанда бу көннәрдә зур тенниста ярыштылар. Олар бер кайчан да буш вакытны ничек уздырырга дип аптырамый. Физик тәрбия һәм сәламәт яшәү рәвеше алып баручыларның яраткан шөгыле ул теннис уйнау. Кайберәүләр өчен беренче турнир булса, кемгәдер теннис уйнау усталыгын күрсәтү өчен чираттагы мөмкинлек. Аларның һәммәсендә бер сыйфат берләштерә, ул спортны ярату. Уйнаган вакытта көндәшне аңлап, аны тыеп ярышырга кирәк. Бер командада уйнаучы иптәшең белән бер бөтен булып уйнау шарт. Машинаның пыйла чистарткычлары сыман тигез һәм бер үк вакытта ярышырга кирәк. Бу гади генә түгел. Мавыгычлар арасындагы ярыш 2014 елдан бирле Лениногорскида оештырыла иде. Казанда ул беренче тапкыр үтә. Теннис академиясендә Казан, Уфа һәм Ижау командалары җиңүләрен бәйрәм итте. Әлеге спорт төре белән мавыгычлар алдагы ярышларда тагын очрашып, күз нашыга дип сүз куешты. Башкалабызда йөзү буенча Европа беренчелеге башланды. Анда кызлар һәм егетләр осталыкларын күрсәтә. 42 илдән 500 артык спортчы җыелган. Катнашучылар барысы да һәр спортчыга хас булганча Олимпия уеннарында катнашу теләге белән чыгыш ясый. Һәм бу юкка гына түгел. Иң югары нәтиҗә күрсәтүчеләр киләсе елда Токиода узарга тиешле Олимпия уеннарына сайлап алынырга мөмкин. 34 төрле дистанциядә ярышалар. Киләсе елда Европа беренчелеге Шотландиядә узачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алдагы ял көннәрегез матур үтсен. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфир үзе шын һава торышы белән дәвам итә. Даниил Майстерда яңа акция июль айында аш бүлмәсенә заказ биргән очракта аш өстәле бүләккә. Барлык мәгълүматны 267-166 телефон номеры буенча яки daniilsizov.maister.rf сайтына белергә була. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә бауласына кайта болытлы, яңгыр булмый. 20 градус җыла. Төньяк көнчыгыш түбән Кам вакытында шулабугада сүрән көн көтелә. Яңгыр булу ихтимал, температура 21 градус. Төньякта Минзеле, Гәрҗә Мензелевскида урны белән генә яңгырлы, 22 градус җыла. Төньяк көнбатыш Орча, Кукмара, Балтачта яңгыр явачак. Җылылык 21 градус. Болгар Бош Прәлидә шулай ук яңгыр булу ихтимал, 23 градус җыла. Үзәктә Чиста, Нурлатау, Субайда синоптиклар яңгырлы көн вәгъдә итә. 21 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә температуралар бераз гына күтәрелә. Доктор Ос федераль шелтәренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка багнасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясыз дәвалана. Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника, и снова все повторяется. Спина болит, еле хожу, снова направляют на операцию. Что делать? В медцентре «Доктор Ост» передовая технология лечения вместо операции. Уникальный робот помогает вернуть искривленный позвоночник в норму. Грыжа начинает самостоятельно втягиваться на место, освобождая пережатые нерв и сосуды. Боль уходит, возвращается легкость движений. Башкалабыз Казанда яңгыр булу ихтимал. 21 градустан 23 градуска кадәр җыла. Көнбатыштан уртача тизлектә җил.
Атмосфера басымы белән һаваның чагыштырмача адымлыгы нормада. Бераз магнит бураны булу ихтимал. Үзегезне саклыгыз. Әлегә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Хәбибуллина таныштырды. Ял көннәрегез күңелле үтсен. Сау булыгыз.